Мәтрүшкәләп чәй эчерә. Үзе шелтәли әби. Песи төшкергән җилдән дә сиңа салкын тия ди. Бер карасаң, шәп ураным. Югал дәрмә салкынга. Хәтта ябык форточкага утырмыймын якын да. Хәер, салкын тиюнең дә уңай ягы бар икән. Иптәшләр бакчага китә. Ә мин өйдә ял итәм. Бик арытты бу арада. Нигә әле салкын тими? Иртән үк торып бакчага бер дә барасы килми. Хыяли, хыяли хәйлә өйрәтте. Соң, үзең дә тырыш ди. Салкын тизрәк тисен дисәң, бераз аңа булыш ди. Шул көннән башлап салкынны үзем чакырып кертәм. Форточканы ачык тотам. Бүлмәмдә мин кич иртән салкын су белән юынам. Һәр көнне ямалый. Бияләй дә кимим әле. Шарф та урамадым. Әллә нәрсә булды миңа? Йөткерткән дә юк малай. Мороженое да ашап карыйм. Төчкергән дә юк малай. Җебегән, диде Хаяли. Акылсыз җүләр дә син. Авырмакчы була торгач, арттырып җибәргәнсең. Бөтен эшне бозгансың бит. Чаманы оныткансың. Теләсәң дә салкын тимәс. Син тамам чыныккансың. Әби әйтә, мәтрүшкәнең сиңа файдасы тиде. Дисе дисен, мин күптәннән салкын су эчәм инде.